Жаныкайым шит ярылар, мен диye bir күнні жан атса, күнләшмә кемедер üzülüp, ут йотып мине бик яратса, мен бит тик синеке жаныкайым, син минем кояшым айкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым, мен бит тик синеке жаныкайым, син минем кояшым айкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым. Күнләшмә кайсыдыр ашыдыр, син арганы хаксыз китерсә, безнең сак хисләр белән күнләшеп, ул мине сөйәнеп җиткерсә, мин бит тик синеке жаныкайым, син минем кояшым айкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым, мин бит тик синеке жаныкайым, син минем кояшым айкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым. Арага кер алмас һич кайчан, нахаксыз әшетел гирле җан, тик сине üzülüp сөйәм мин, тик сине мин үлеп яратам, мин бит тик синеке жаныкайым, син минем кояшым айкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым, мин бит тик синеке жаныкайым, син минем кояшым айкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым, яр итмәм гомергә башканы, күнләшмә жаныкайым, мин бит тик синеке жаныкайым. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.